Şirmişen rayonunun Үзәк kitapxana direktori Rüzile Minxayirova bilan сөйләшеп утырам. Rüzile ханым дип әйтим. Ничек менә эшли башладыгыз kitapxanada? Kitapxanaga хәтле мен 7 ел отдел культурада эшләп алдым. Аннан соң инде библиотекада директор булып 2012 елда менә монда директор булып килеп урнаштым мен. Коллектив мине бик якты йөз белән каршы алды. Шуннан беренче вакытларда, конечно, бик авыр булды, авыр моментларда. Но коллектив әйбәт булгач, әкренләп эшкә дә өйрәндек. Әле ул вакытта безнең библиотекада капитальный ремонт ясалмаган, библиотека бик Хәзер ясалды инде, бит. Хәлдә дисәң, һәм 2014 елда безнең библиотекага капиталь ремонт ясалды, бөтен условияларыбыз бар. Бик әйбәт кенә, матур гына эшләп ятабыз. Kitapxanada эшләү күңелегезгә ошыймы? Китапханәдә эшләү бик ошый. Китап укырга яратасызмы үзегез? Китап укырга яратам, ләкин китап укырга бик вакыт калмый, но яратам. Булай менә шәхси тормышында бирим инде Рүзилә, сез тормыштамы? Бик күпләр кызыксына сезнең белән Татарстанда. Рүзилә тормыштамы икән диләр. Kitapxana директоры. Ансен яшерем батырын түгел, тормышта булдым, ләкин хәзерге вакытта мен 2 ул үстерәм, ялгыз. Ялгыз? Яңадан чыгарга уйламыйсызмы кияүгә? Кем ансы Ходай насыйп итсә, чыгар. Шундый уй бар инде, бит. Менә китапхана буенча сөйләшик әле, сезнең фондта күпме китап бүгенге көндә? Безнең фондта менә Үзәк китапханәдә генә, безнең инде бөтен ул Үзәк китапхана һәм 27 филиалыбыз бар. Һәм плюс шуның өстенә детский библиотека. Үзәк китапханәдә генә безнең фонд 47093 Китап инде исәпләнә. Һәм 2017 елның 1 январында безнең 3476 укучы. Аларның мәктәп санында, мәктәп яшендәге укучылар 679. Минитү ничек тора менә яңа китаплар белән? Яңа китаплар белән безнең яңа китаплар белән местный үзебезнең местный бюджеттан бер дә зарланырлык түгел. Акча бүленеп бирелә. Һәм шулай Министерство культурадан бит инде безнең китап белән безне тәэмин итеп торалар инде бит. Һәм ел буена безнең яңа китаплар 9724 экземпляр кайтты. Шундый китаплар. Менә элек бар иде китапларны списать итү, шулай бит. Ул сездә бармы андый хезмәт хәзер? Кая куясыз ул китапларны? Нишләтәсез дигәндә? Әлбәттә безнең китаплар бит инде алар борын гомер буена аларны саклап тормыймы? Искерә, бөтенләй инде искерәкләрен уже укып булмый торган темалар буенча да бөтенләй укылынмый торган китапларны, конечно, без списать итәргә тырышабыз. Ул бер яклап дөрес тә түгел, но китаплар сакланырга тиеш. Но библиотеканың эш тәртибе үзенең эш тәртибе бар. Шуңа күрә списать итәбез. Списать ителгән китапларны инде без менә специаль макулатура җыя торган урыннарга үзебез итеп тапшырабыз. Алар куйдыр алынып ятмасын, таралмасын, ансын инде контрольдә тотабыз. Тәртипсез укучылар бармы? Менә китапны вакытында китерми югалтта, фәлән дигән фәсмәттән. Анда тәртипсез укучылар бар дип әйтә алмас идем, анда йөртеп, булгалый менә вакытында. Анда бит инде безнең андылар белән без эшләп торабыз. Анда китермәсәләр, безнең 2 кат насырып бирелә 14 көн. Әмма аннары безнең библиотекалар шалтырата башлыйлар. Шул кешегә инде. Шул кешегә шалтыраталар, вакытында китерәләр, анда проблемалар килеп чыкканы күренсен. План бармы сезнең? Менә шуның хәле укучы булырга тиешсең, шуның хәле укучы укырга тиеш бу айда дип анда бу шириктә, бу елда дипмисең? Безнең менә охват население булырга тиеш 80 план буенча булырга 82%, ә без по району безнең бара 74%. Бу инде бик әйбәт. Сон. Башка эшләргә кушалармы сезне? Менә юл читендә шүп җыерга, шундый әйберләр бармы? Алай бар дип зарланмас идем. Менә район белән мероприятиелар булганда нәрсәдер эш курсалар инде чыгабыз без бит инде. Безнең үзебезнең территория бар, менә күпмәдер бүленеп бирелгән, ничәдер библиотекадан күпмәдер бер яктан ничәдер метр, бу яктан без үзебез җыеп торабыз, карап торабыз, печәннәрен чалып торабыз, чәчәк үстерәбез. Алай зарланырлык түгел. Кеше китабын, кемнең китабын җыгылып укыйлар? 5 авторны әйтеп китә аласызмы? Так, безнең Гөлшәшәк Галиева, Зифа Кадыровны бик яраталар. Бөтенләй инде аны
Fakil Safin, Fuat Sadriyev hem Nabira Gaymadinova. Менә аларның китаплары бүгенге көндә яратылып батырган китапларга керә. Алалар, халык сорыйлар. Алар монда да юктыр әле бит, кеше кулындадыр. Кеше кулында күбесе, һәм инде безнең үзебезнең Чирмешәннең Галия Сафиуллинаның менә китаплары бар бездә. Чирмешәндә шундый язучы бармы? Шундый язучы бар безнең Галия Сафиуллина. Без аның китапларын алып торабыз. Инде аның һәр 4нче китабы чыкты. Халыганы ул безнең кулда бер дә тормый. Алып битереп укып бөлешеп торалар. Кешегездән канәгатьме менә сез монда уртача хезмәт хакы 16-17 меңме? Уртача хезмәт хакы 16-17 мең. Әлбәттә район җире өчен, авыл җире өчен бу бик әйбәт хезмәт хакы, без бик канәгать. Нинди проблемалар бар китапхананың бүген? Шуны да әйтеп китә аласызмы? Проблемалар байтыр дип әйтеп булмый. Менә безнең зур проблемабыз бар иде. Безнең библиотеканың үзәк китапханәдә газ юк иде. Без быел менә газ керттек, 1 200 000 штол. Рәхмәт главабызга бик зур ярдәм күрсәттеләр алар безгә. Шуннан да хәзер менә бүгенге көндә бездә газ бик рәхәтләнеп җылдашлыйбыз. Бөтен условияларда бар. Элек ничек иде газ булмаганда? Элек безнең электрическое отопление ул кыйммәт булгандыр инде. Ул кыйммәткә дәршә, библиотекабызда да салкын су бар иде, проблемалар әзер. Ремонтка хәтле бит инде бар иде. Хәзер безнең һәрбер авылларда ремонт бара. Безнең менә 3-4 библиотека гына ремонтланмаган килеш калып бара. Бүгенге көндә 2 ремонт капремонтта. Ремонт бар икесенә дә. Авылларда да условиялар бик әйбәт. Рүзилә, без сезгә уңышлар телибез. Рүзилә ханым, менә китапханаларны күрсәтегез әле безгә. Монда нинди бүлмәләр? Бусы безнең абонемент бүлмәсе. Әйе. Безнең зав. Отделом Игнатьева Маргарита Владимировна. Здравствуйте, дорогая. Хорошо. Бусы безнең литературный кафе дип атала. Литературный кафе. Әйе, менә монда безнең мероприятиялар үтә. Язучылар белән очрашулар, балалар белән мероприятиялар шунда үтә. Чәй артында сөйләшеп бергә. Литературный кафе. Монда кемнәрне чакырдыгыз? Без монда килгән кунаклар да, кем төрле халык. Язучылар да, балалар да. Район халкы белән менә мероприятиялар уздырганда, презентациялар уздырганда китаплар. Абысы безнең соң читальный зал. Монда. Уютный бик матур. Монда. Читальный залда инде безнең Оксана Игоревна көрә алырса, җаваплар кызлар. Менә здравствуйте. Здравствуйте. Это газета Акчарлак. Очень приятно. Ну как у вас работа? Нормально все? Вы довольны своей работой? Спасибо. Компьютер классы, заниматься итә. Шулай менә? Укучылар килә, менә һәрбер Бу түләүлеме? Ничек? Юк, түләүле түгел. Безнең кадетлар мәктәбе бар. Һәрбер бала бит инде өендә компьютер тота алып барандылар да. Киләләр литератураларга. Яналар, шунда заниматься итәләр. Мероприятиялар уза тоже. Компьютер куелган, эшләнеп торалар. Бик уңайлы, бик җайлы. Бик матур Балалар икән. өчен дә, кадетлар өчен бигрәк тә, һәм инде безнең детский эше бар, бик матур безнең. Бик тазаланган балалар китапханәсе. Балалар өчен. Әйе, балалар өчен. Балалар залы бар икән монда. Менә бер шул бүлмәгә керәбез. Исәнмесез? Саумысыз? Ой, здравствуйте. Владимировна, Юлия Григорьевна. Здравствуйте. Әйе. Хәзер балалар килә, мероприятиялар. Шулай менә. Шулай эшләп ятабыз, матур гына. Иптәшләр, Чирмешән районының менә асыл кызлары. Карагыз сез, менә бу үзәк китапхананың менә директоры, монда хезмәткәрләр. Мен аларга әйдәгез җырлыйк әле бергә. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз.